Совет урама 189 йорттагы 72 фатирның ишеген суд приставлары беренче булып шакыды. Тик ачучы гына булмады. Белгечләр әйтүенчә, бу гадәти күренеш. Бурычлылар идә булсалар да ишек ачмауны һәм торак коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүне хуп күрә. Квитанцияләрендәге сумма 45, хәтта 90 мең сумны да узып китә башлаган. Безнең районда бурычлар күп, конечно. 2 миллионда 700 меңгә җыелды. Ну, үзебез җөрибез, һәр ай сайын чыгабыз. Доллар артыннан җөрибез, төнгә хәтле җөрибез. Үзгәрешләр була, кайчагында түләләр, жаңалар җыела хәзер. Жаңадан 1-2 ай түләмәүчелектер күп. Жаңадан җыелалар. Вообще түләмәүчеләр 200 мең, 100 мең, 60 меңнәр алар да бар менә. Аларның инде һәр ай сайын җыелып кына тора инде. Алар вообще түләмәләр. Бар 8 квартира, наверное, миллион артыклар инде. Аларның 8 квартирага миллион артык җыела. Шулук урамдагы 187 йортның 49 фатирында яшәүчеләрнең бердәм исәпләү үзәгенә 16 мең бурычлары бар. Хуҗаларны телефон аркылы эзләп карарга тырышсалар да нәтиҗәсе булмады. Димәк, ирекле рәвештә бурычларын капларга теләмиләр. Мондый ишракта суд приставлары счетларга, транспорт чараларына арест салу кебек чараны күрергә мәҗбүр. Нурлат муниципаль районында бурыч 17 миллион. 2015 елда Нурлат муниципаль районында собираемость булды 99,7%. Шул чакта икадом 102% җиде, безнең лидерлар алар. Управляющий компания уютный дом җиде 97% коммунальный платеж. Вакытында түләргә коммунальный платежга долг 5 мең булгач судка бирәбез. Самаринкин урамындагы 18 йортның 77 фатиры да бурычлылар исемлегендә. Аның лидеры дип әйтеп була хәтта. Биредә яшәүчеләрнең бурычы 235 мең сумга җыелган. Хуҗабикә ишекне ачса да еллар буена җыелган шул кадәр сумманы тиз арада гына капларга мөмкинлеге юклыгын хәбәр итте. Нәтиҗәдә кәрәзле телефонына арест салынды. Суд приставлары алырлык бу бердән-бер матди яктан кыйммәт әйбер иде. Долги я знаю, что долгов полно. Мы решаем этот вопрос. До апреля месяца. Дружба урамындагы 60 йортның 30, 48 фатирларында яшәүчеләр дә тора коммуналь хезмәтләр өчен түләмичә дистә меңләгән бурычлар җыйган. Шулук урамдагы 78 йортның 42 фатирында яшәүче хуҗабикәнең башкалар белән чагыштырганда бурычы әллә ни күп тә түгел, 12 мең сум. Әмма закон буенча суд приставлары бурычлары 10 мең сумнан артуга милеккә арест сала башлый. Ни кызганыч, әмма хуҗабикәгә вакытлыча телевизор, кириү машинасы һәм журнал өстәленнән башка яшәп торырга туры киләчәк. Бурыч, дәүләт пошлинасы һәм суд приставлары эше өчен җыемны 5 көн эчендә тулысынча каплаган очракта ул бу җиһазларны кире кайтара алачак. Мондый күренешләр ике як эчендә мәшәкать һәм истәмә борчулар, ә бит эшне моңа җиткермичә дә була иде.